бу мәсьәләләр алар һәр вакыт менә тере мәсьәлә, чөнки монда торгынлык булырга мөмкин түгел. Һәр ел үзенең проблемасын китереп чыгара. Президент ассызыклаганча, менә үткән елны телләр проблемасы килеп чыкты. Әгәр дә туган телләрне өйрәнү мәсьәләсенә закон тарафыннан нидер ачыклык кертелсә, милли телләр, дәүләт телләре буларак бу мәсьәлә бүгенге көндә дә үзенең чишелешен әле тапмады. Димәк, без аны ниндидер уңай вариантын эзләргә тиеш, һәм халыкка моны аңлатырга тиеш. Ә бүгенге көндә менә балаларның туган тел дәресендә булсын, ул дәүләт теле дәресендәме, икегә бүленеп, өчкә бүленеп өйрәнүендә ниндидер сораулар, аңлашылмаучанлыклар алар бар. Милли университет мәсьәләсе. Бу мәсьәлә барыбер үзенең чишелешен табарга тиеш, үзенең чишелешен тапмыйча торып, ул беркайчан да эш көндәлегеннән чыгып калырга мөмкин түгел. Шуңа күрә менә шушы чишелмәгән проблемаларны берсен дә әйләнеп үтмичә көндәлектә калдыру президент чыгышында ул шактый кыю яңгырады.